Инде хабар иткәнебез Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры Александр Гринның «Ол җилкәннәр» әсәрен сәхнәгә куярга җыена. Шушы премьерның үзенчәлекләре турында театр артисты Муса Камалов белән актуаль әңгәмә карарга тәкъдим итәбез. Әңгәмәне журналист Минназим Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Муса. Хәерле көннәр. Замана белән бергә яшьләр дә үзгәрә дип әйтәбез без, әйме? Замана үзгәрә. Менә сезнең театр нишләптер язучының моннан 100 еллык язылган әсәрен сәхнәләштерүгә алынган. Моның сәбәбе нәрсәдә икән? Яшьләр шул килеш калды дигән сүз, бу проблемалар шул килеш калды дигән сүз менә içində кайнаган кеше буларак әйтсәгез менә бу. Яңа премьерда. Ну, яңа премьерга килгәндә инде минем иңрәгә әйтеп китәсем килә. Алла бирсә инде безнең Абдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры, Алла бирсә 2 сентябрь көнне кичке 6-да нәкъ менә шушы «Ол җилкәннәр» премьерасы белән ачып җибәрәчәк сезоныбызны. Бу Александр Гринның нәкъ менә әйтеп үткәнегезчә 100 ел элек язылган әсәрен инде феериясын дип әйтеп китәргә кирәк. Безнең Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе театрыбызның баш режиссеры Аюпов Ринат Мирза Хасанович сәхнәләштерергә алынды. Менә бу спектакльнең инсценировкасында әйтеп китәсем килә. Бу инде безнең Татарстан Республикабызның атказанган мәдәният хезмәткәре Назифа Каримова булып тора. Инде элеккечә безнең актуаль булып кала бит инде. Ул бөтен элеккеге ниндидер проблемаларда, ниндидер яшьләрнең проблемасы һәр вакытта да бер төрле, үзенә барыбер хыялыйлык, әйме? Чынбарлык. Чынбарлык тамырда шул булып кала инде ул, әйме? Ләкин бу инде әсәр безнең театрга булай гына килеп кермәде. Моның турында безнең баш режиссерыбыз инде бик күптәннән уйланып йөри иде. Һәм инде әйтеп китәргә кирәк, моның үзенчәлекләрен бу спектакльнең, аны бит инде барыбер хәзер заман алга бара. Хәзер ниндидер яңалыклар кертергә тырышабыз бит инде шулай бит инде үзебезчә әйткәндә шулай итеп ниндидер заманчалаштырырга тырышабыз. Заманга, яшьләргә туры китәргә тырышабыз. Һәм миңа калса инде без бу спектакльне әйтеп китәсем килә. Инде июнь ayында бер күрсәтеп алган инде. Бу теге пресс-показ шикелләрәк булды. Җыелдылар журналистлар килгәннәр иде, әйме. Тамашачының күңеленә керттегез инде сез, әйме? Шуңа күрә дә билетлар сатылып беткән дип. Алдан ук әзерләп куйдык тамашачыны. Һәм инде миңа калса бик үзенчәлекле спектакль килеп чыкты. Нигә дигәндә, чөнки иң беренче яратта инде монда тамашачы, менә режиссер шундый алып кулланды. Тамашачы үзе дә катнаша дияргә була, чөнки тамашачы сәхнәдә утыра, нәкъ менә артистлар белән бергә, менә шушы дулкында, шушы диңгездә йөзә дип әйтәсем килә. Диңгезгә килгәндә инде безнең режиссерыбыз безнең нәкъ менә тамаша залын, тамашачылар утыра торган залны диңгезгә әйләндерде, киресенчә. Һәм үзе штурвал артына басты. Һәм үзе штурвал артына басты, менә дөрес әйтәсез. Хәтта үзе дә менә шушы спектакльдә катнаша, иң теге капитан буларак. Шуңа күрә тагын бер үзенчәлеге менә бу спектакльнең монда бик кызыклы, бик үзенчәлекле пластик алымнар кулланган. Инде бу пластик күренешләрне безнең театр училищесыннан булган студентларыбыз күрсәтә. Шул аларында килеп безнең тамашачыбыз бинокль аша күзәтеп утыра ала. Менә аларның ниндирәк биюләр башкарган. Инде тагын бер кызык ягы бар. Монда бу бит инде безнең Асол белән гәрәй хикәяте шулай бит инде. Асоллар мәхәббәт тарихы. Шуңа күрә монда актерларны сайлаганда да режиссерыбыз Ринат Мирза Хасанович бик теге үзенчәлек белән бик төпченеп килде. Безнең Асолларда берничә булып чыкты. Һәм инде Алла бирсә, менә шунысы кызык, безнең гәрәйбез кайсы Асолны сайлап алыр. Кайсы Асолны тамашачында килгәч күрер. Алла бирсә, тамашачыбыз килгәч күрәчәк. Һәм инде менә мин үзем дә бу спектакльдә катнашучы буларак, мен инде менә бу корабльдәге боцман ролен үтим инде, уйним бу спектакльдә. Инде үземдә килгәндә минем өчен инде шәхсән ничектер менә бу спектакль дә якын булды, роль дә якын булды. Ничектер мин аны башыннан ук кирип киттем һәм үземә хас булган менә бу боцманда ниндидер сыйфатларны таптым һәм менә тамашачыбызга үзенчәлекле бер образ тудырга тырышып инде Алла бирсә 2 сентябрь көнне, 2-3 сентябрь көнне кичке сәгать 6-да тамашачы килеп
қараса, біз бик шот болар едік. Аны караучылар күп булырга тиешле булды безнең. Чөнки ул беренчедән ул бөтен кешегә таныш әсәр име, икенчедән яшьләргә хас әлегә дә баягы мәхәббәт тарихы име. Һәм ул шуннан да хыялның ничек итеп тормышка ашу мөмкинлеге бар икәнлеген. Ул бүген әлбәттә без инде теге хыялланмаска өйрәнгән яшьләрне күргә өйрәндек шикелле. Ләкин күңелдә бар хыял дигән әйбер яши юк. Хыял әлбәттә, миңа да калса, бу инде менә режиссерыбыз да нәкъ менә шушы идея белән миңа калса бу спектакльне сәхнәләштергәндер инде. Чөнки хәзергә ул бит инде бу безнең спектаклебез яшьләр өчен куелган. Шулай бит инде. Ниндидер хәзерге яшьләребезне әзрәк хыяллансыннар өчен, инде ниндидер муҗизага ышансыннар өчен. Һәм инде әлбәттә бу нәрсә әлегә дә баягы яшьләр өчен нәрсә мәхәббәт тарихы. Шуңа күрә инде миңа калса бүгенге көндә дә элекке заманда да бу бик актуаль тема булып югалтмаган булган булачак һәм бар. Амин, шулай булсын, алга таба да шулай булсын. Тормыш дәвам итә, тормыш сез биргән ал җилкәннәр тибында барсын. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Игътибарыгызга Янны Татар җаны проектының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.